Акчага сатып алынмай турганы, бушлай yoktыр да кояшның нурлары. Елмая безгә ойның төрләре, бушлай, бушлай, гөнаһларны кичерә. Бушлай, бушлай, Ходай Бушлай безгә сайрый синең кошларың, шаулап тора басуларың кырларың. Чәчтән назлап үбә синең җилләрең, түләп алынмый мәңгелек тормышың. Бушлай, бушлай, гөнаһларны кичерә. Бушлай, бушлай, Ходай котылу бирә. Бушлай мәңгелек тормыш бирелде, Раббыбыз